Интернет һәм Instagram ярдәмендә танылу һәм акча эшләү. Блогерлар хезмәте тулы бер индустриягә әверелеп бара. Татар дөньясында әлеге тармак киң үсеш алганмы? Эфирда Таяну тас тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәмсез. Хәйрле кич, мөхтәрәм кунаклар, иң элек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне тимәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Менә безнең Ринат тикшереп тә алды инде әлеге тимәләрне. Татар блогерлары турында сөйләшкәнче, мондыйрак сорауга җавап бирик әле. Бармы ул татар блогингы һәм аның белән акча эшләп була микән? Бар микән ул андый кешеләр гомумән? Ничек уйлыйсыз? Татарларда нәкъ менә шуның белән генә дөнья күрүче, шуның белән генә көн итүче. Булат. Аның белән генә көн итүче кешеләр юктыр дип уйлыйм. Шулай килешәм менә нидер проект кысаларында, әгәр дә син видеолар төшереп, сиңа түлиләр икән аның өчен, син әлбәттә акча эшли аласың. Булай менә мәсәлән үземнең мисалны китерсәм, YouTube'та мин төшерәм YouTube өчен видеолар, минем аннан акча керми бөтенләй дә. Чөнки минем беренчедән җитәрлек язылучыларым юк. Икенчедән видеосына карап, теге караулар ни төрле инде менә төрлечә килеп чыга. Видео синең видео язманы, аннары дәвам иттерербез. Бүген мин сез белергә тиеш 10 татар гыйбарәсе турында сөйләячәкмен. Ярый, күп сүз беләсез. Киттек. Беренче гыйбарә. Бер килеш. Яисә бер көй. Артык яңалыкларыгыз булмаганда, хәлләрегез бер көйдә барганда, шулай дип җавап бирә аласыз. Мәсәлән, салам, ни хәлсең? Салам. Бер килеш. Үзендә. Менә бу бәлки Данил әйтеп киткән ил күләмендә һәм Татарстан күләмендә булган акча эшләү мәсьәләсе, ул руслардан ничектер кабатлауга әйләнеп кайту белән дә бәйле түгел микән? Ничек уйлыйсыз? Килешәсезме? Кабатлау ул гадәти әйбер. Мәсәлән, сез беренче каналдан Поле чудес карыйсыз икән, аны руслар уйлап чыгармаган. Шулай бит, башваткычны кабатлый мәсәлән Поле чудестан, Поле чудес кабатлый Америкадан яки көнчыгыш каналларынан бу кабатлаудан бер кая каша алмыйсың. Һәм менә Булатның видеосын карап алдык. Булат, кем өчен чыгарылган видео? Нинди аудитория өчен бу? Һәм ниндирәк максатлар күз алдында тотып башкардың син буларны? Күргәнегез анда минем бу видеода ике телгә тәрҗемә иде, рус теленә һәм инглиз теленә. Әмма мин шулай ук хәзер татар субтитрларында өсти башладым. Теге татар телен аз-маз белгән, әмма сөйләшә алмаган кешеләр өчен төп аудитория шул безнең әлегә. Менә теге шәһәр татарлары әйтик инде, татар телендә комиссия шалмыйлар. Менә алар төп аудитория. Аннан соң мин инглиз субтитрларын өстәп, аудиторияны киңәйтергә телим инде. Чөнки менә аның форматы, минем видеоларның форматы, менә чит ил видеоларының форматына тәңгәл килә инде. Мин шуларны күреп, шулардан илһамланып төшерәм бу видеоларны. Ничә карау җыя? ВКонтакте төркемендә әйдә проектының нейін алсақ еме, статистикасын алсақ, анда 70 меңгә кадәр инде менә. 70 меңнән артты, беренче видео 72 меңнән артты хәзер. Менә YouTube'та үземнең каналга да куям, анда 300 караудан да артмый бер айга. Менә видеоның сыйфаты ошады микән, Данил, сезгә мәсәлән? Монтаж ягыннан титрлары, шрифтлары бик кызык. Ошады, әмма менә очраклы түгел, менә ВКонтакте күп карыйлар, YouTube'та әз карыйлар татар видеосын, әйме? Бу ничек эшләнә? Мәсәлән, русларда Юрий Дудьлар баранда, әйме, миллионнаган карау җыя торган. Алар ничек карала? Әз генә видеоны эләләр, видео карауны актив рәвештә тиз җыя һәм YouTube аны үзе тәкъдим итә башлый, башка кулланучыларга рекомендация диләр, әйме? Татарда бу эшләми. Мәсәлән, татар видеосын YouTube'ка элеп куясың, аны тиз арада мәсәлән 100 кеше карады икән, YouTube аны алга таба сөйрәми. Шуңа күрә менә татарлар YouTube'та бик авыр популярлаша, нәкъ менә шу техник сәбәпләр аркасында. Булат, сезгә реклама белән киләләрме? Юк, миңа гомумән дә мондай тәкъдимнәр килми, чөнки мин язучылар саны күрәсең җитәрлек түгел аның өчен. Синең нинди максатсың менә? Мәсәлән, шул блогларны алып бару, ниндер бер дәрәҗәгә җитүме, үзең өченме, күңелең өченме, әллә инде күз алдында барыбер шул ук рус блогерларын тотасың микән? Каналны башлаганда гына ул минем үземнең җырлау сәләтемне саклап калу максаты белән ясалган иде. Мин гитарада уйнап җырлыйм, татарча, инглизчә. Аннан соң инде күчтем шундый бераз теге татар телен популярлаштыра торган видеоларга инде. Әйтгәндә татар телен өйрәтү шундыйрак. Советлар чорында әгәр дә балалар безнең космонавт буларак хыялланса, хәзер күбесе блогер хезмәтен үзләштерергә һәм өйрәнергә тели. Һәр кайсыбызның да бигрәк тә татар блогерларының татар контенты